Olma, pisot, bukey, soğan. Bunlarını aldım. Мейтем, шәһәрләр шуңа ябыкта инде алар. Җыен химия ашат магазиннан. Ә бездә барысы да үзебезнеке, йомыркасы да үзебезнеке, бәрәңгесе дә, суганы да, шикәре генә Заинскийныкы. Әйе. Наил, теге йомыркаларны җый әле әйдә. Җый, ато хәзер күрше Мәдинәгә кереп ала барысында. Җый. Вау, цирк килгән. Анда безгә кичәләр сорык мардиваннар булачак. Олуға қайт. Мен сені Рябушка белән таныштырам. Әйе. Бесплатно булай гына. Бер җендек белән таныштырам. Ул безнең арада сыер дип атала. Кара. Әйе, аның мөгезләре дә бар. Акчаны телисе юк. Береки балалары да бар. Теге сезнеңчә пони. Әйе, кара. Менә, күрдеңме? Пони. Әйе, менә шундый. Җыланнары да дөнья белән моннан аякка уралып йөриләр.